10 ой буе авырлы. Сіз мондай хәлнең булганына ышанасызмы ул? Менә безнең ишеткән дә, яздырган да булды бу турыда. 9 айы тула авырлы кыз хатынның 10нчы айга аяк атлый. Бер атна үтә, 2 атна үтә, бала тумый да тумый, уйламый да туарга. Менә шул вакытта исенә килеп төшә бит авырлы хатынның ат чаптырганын күргәне. Атның айгырга сикергәнен яки кирсенчә айгырның атка сикергәнен. Кайбер якларда әле атка атланып йөргәнне дә шушыңа китерәләр дип әйтәләр. Аннары әле тау якларында бу хәлне артыгыннан йөргән хатынның менә шушы хәлен ат хөкемендә булу дип тә атыйлар. Шуннан соң инде әле төшендә күргән булса да, сорап куялар инде моннан. Әле атка атланып йөрдеңме соң? Я төшеңдә күргәнеңме әллә ат дип. Менә шуннан соң китә инде хәлләр. Моннан чыгу юлы бар бит. Беләсезме ничек итеп? Моның өчен без моны яздырып алдык. Моның өчен арт итәгеңә солы салып, менә шушылай итеп шигә-шигә арт ягың белән барып, атка шушы солыны ашатырга кирәк. Курыкмыйча гына, менә шулай гына. Һәм булыша ярдәме тия диләр бит. Әле без моны шушы заманнарда экспедициялар вакытында да яздырган идек. Менә шундый хәлләр, мондыйны ишеткәнегез бар идеме әле? Юктыр мөгаен.